Boğanadağı jaylanma aldındağına tügül, hatta televideni kameralar korşında da qoğide buzalar. Jeni prospektinde elgi maşina yaramayga qoram edip sul yaqqa burıldı. Yana kameralarını bir de dekabr oxırında ornaştırganlar. Olar Yamaşev prospekti bilen kesişken uramlarda Mamadış traktında sul hem un bulaq uramlarında bar. Küpler bu haqta eli bilmide, şuna naşar gadetini toşlarga aşıqmilar. От присутствия данных камер на дороге. Камера урнаштыруның нәтиҗәсе бар инде бу елның 12 көнендә генә дә узган ел белән чагыштырганда юл транспорт хәлакәтләре саны 55%-ка кимегән. Инспекторлар әйтүенчә, күпчелек авариялар нәкъ менә борылышларда була, ашыгып әйләнеп килергә теләмичә кагыйдә бозалар. Тәҗрибәле автомобиль йөртүчеләр моны үзләре дә раслый. Минемчә бу дөрес, әгәр дә моңарчы берәр нинди тикшерү узган икән, юлның юлда юлларда булган хәрәкәтләр ничек тикшерелә икән, менә кая ничек машиналар бара, кая күбрәк машиналар була. Әгәр дә шундый тикшерү була икән, әгәр дә ул очракта бу дөрес. Левый поворот он всегда опасный. Сул якка борылу ул һәр вакыт куркыныч бит, шуңа күрә юл чишелешләре яки бужралар ясарга кирәк. Ярамаган урында сулга борылган өчен штраф 1000 сумнан 1500-ка кадәр. Менә бу яңа камералар куелгач, эш атна эчендә генә 14000 автомобиль хуҗасына кагыйдә бузган өчен бәхет хатлары килгән. Шулай да машина йөртүчеләр камералар урнаштыруны хуплый. Здесь такое было этот плохо. Бу борылышта бик уңайсыз иде, юлдагы бер рәт сул якка борылырга тора. Нәтиҗәдә бөке хасил була. Хәзер мин моннан җайлы гына уза алам. Озанның зур урамнарында сул якка борылышлар 7 ел элек үк тыелган иде. Тик кайберәүләр юл билгеләренә һаман да битараф. Менә мондый зур юл киселешләрендә сул якка борылу катгый рәвештә тыелган. Башка яктан килгән транспорт сервисларына кымачау итмәс өчен. Әйнде кагыйда бузучыларны ачыклау максатыннан Казанның зур борылышларына 19 урынга камералар урнаштырганнар. Һәм киләчәктә мондый практиканы Казаннан тыш Чаллы, Түбән Кама һәм Әлмәттә дә кулланырга ниятлиләр. Кагыйда бузучыларны ачыклау максатыннан шулай эшләнә. Кыскасы, сул якка борылмауын хәерле. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.